Салам дуслар. Сезнең белән эфирда шоу-биз тапшыруы һәм мин аның алып баручысы Ландыш. Бүгенге тапшыруда Мөнир ни өчен спорт белән шөгыльләнә башлаган, Элвин Грей кем белән дуэт яздырган, булар һәм башка яңалыклар киләсе сәгатьтә. Башлыйбыз. Җырчы ТМТV каналында яшьлек тавышы хит парадын алып баручы Мөнир Рахмаев бу арада бик җитди спорт белән шөгыльләнә башлаган. Ул спортзалга йөри, шәхси тренерының күзәтү астында гына махсус күнегүләрне эшли. Баксаң, Мөнир үзен яхшы формага китерергә тели. Җырчы үзенә 1 ел вакыт бирә һәм киләсе концерт сезонына менә дигән физик хәлгә керергә ант итә. Ләкин Мөнир бу үзгәрешләрдә генә тукталып калмаячак. Аның тормышында тагын ниндидер үзгәрешләр көтелә. Ләкин ул аны сер итеп калдырды. Бары тик уйламагыз, үзгәреш шәхси тормыш белән бәйле түгел, дип көлде. Әйтерсеңлә күзгә карап, хушлаша кебек яшьлек, ә күңелдә булган дәртем 18дәге кебек. Ә мин әле яшь, утылмаган, ләкин 30га йөрәк калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт, дуслар булганда. Ә мин әле яшь, утылмаган, ләкин 30га йөрәк калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт, дуслар булганда. Узган елны халыкара татар җыры эстрада фестивалендә иң яхшы дуэт номинациясендә Гүзәлия белән бергә җиңү яулаган Элвин Грейга бу тема аеруча ошады ахры. Концерт сезоны яңа гына башланып китте, ә ул инде тамашачыларга ике яңа дуэт җыр тәкъдим итте. Беренче дуэт Гүзәл Уразова белән булса, икенче дуэт җырчы ТМТV каналында җырлау китапшуын алып барган Фирдус Тимаев белән. Узган елларда җырчылар үзләренең официаль аккаунтларында яңа гына табадан төшкән Яңгыр дип исемләнгән җырларын тыңлаучыларга тәкъдим иттеләр. Бик яхшы җыр, кушылып җырлыйсы килә егетләр, афәрин дигән комментарийлар озак көттермичә бер артлы килә башладылар. Шоу-биз тапшыруының командасы да әлеге сүзләргә кушыла һәм егетләргә үзләренең котлау сүзләрен җиткерә. Ашмады гамәлгә ант итеп бирешкән вәгъдәләр елама ярсыма син үзең гаепле барсынма. Хәзер елның иң көтелгән вакыйгасы татар җыры халыкара эстрада фестивале турында сөйләп үтәсем килә. Татар җыры ул эстраданың иң популяр җырчыларын туплаучы грандиоз фестиваль гына түгел. Ул татар зыялыларын бер урынга җыючы чарада. Фестивальнең мәртәбәле кунаклары арасында Татарстан Республикасының җитәкчелеге, танылган шәхесләр, спортчылар, билгеле сәясәтчеләр, чит илдә яшәүче милләттәшләребез дә бар. Барлык танылган шәхесләр һәм популяр җырчылар 17 декабрьдә Пирамида концертлар залында 17 татар җыры фестивалендә очрашачак. Бары тик лаеклылар гына алтын бар сынына ия булырлар. Билетлар инде сатуда, алып өлгерегез. Белешмәләр өчен телефон 5 196 196. Узган тапшыруда без сезгә татар эстрадасы артистларының яңа тенденциясе видеоблоглар турында сөйләп узган идек инде. Гүзәл Уразова белән Илдар Хакимов төрле сынаулар үтәләр. Ләйсән Гимаева белән Булат Байрамов хатынлы ирле тормышның серләре белән уртаклашалар. Ә Элвин Грей шәхси тормышына пәрдәләр ача. Ниһаять, алар рәтенә яшь башкаручы Рамил Закиров та кушылды. Баксаң, җырчы артист тормышы дип исемләнгән видеоблог алып бара икән. Аннан тыш Рамилнең клипларын, элекке чыгышларын әлеге каналда табып була. Яшь башкаручы безнең белән үзенең хыялы белән дә уртаклашты. Ул алтын бар сыны турында хыяллана икән.
Рамилгә без бары тик уңышлар гына теләп калабыз. Безнең инеш буенда сайрый гармон сыздырып, өеңгә йокласаң да уятырбыз сызгырып. Безнең күрше авылда гармон өзгән чагында, уйнап көлеп шаулап биек шулай булсын тагында. Biz idek, biz uniki kız idek. Sinde yigitler yanında biz şayan yıldız idek. Dert бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Көзгө салкын кичләрне җәй хатирәләре генә җылыта ала. Җәйдән видеоязмалар да калса икеләтә яхшы. Мәсәлән, Лилия Гыймаддинова җәен ял итеп кенә үткәрмәгән, клипта төшергән. Әйдәгез әлеге клипны бергәләп карыйк һәм җәй хатирәләренә чумыйк. Бар дөньяда түгәрәк, күңелләр канатланып оча, гүя язгы күбәләк. Яратканда җан атканда, күңелләр чәчәк ата, кызарып кояш батада, елмаеп таңнар ата. Яратканда dünya matır yaratkanda, dünya kin, para kışlar bizge din. Yaratkanda, dünya matır yaratkanda, dünya kin, parlı bul ikisinde min. Aşkını hıttıra yürek, aşkın uşan yaş yürekке, gittiğine güne kirek. Yaratkanda can atkanda, ko'ngillar şaşıp ata, kızarıp kıyaş batada, yılmayıp tağlar ata. Yaratkanda, dünya matır
Шоу-біз тапшыруында татарча солянка концертынан репортаж бергәләп карыйбыз. Сәлам дуслар, җайлары узып китте, ләкин моңсуланырга урын юк. Чөнки яңа концерт сезоны башланып китте. Татар эстрадасының популяр артистлары бүген Уникста үзләренең популяр хитлары белән яңа концертны башлап җибәрәчәкләр. Рамил, сен инде бүген безнең концерт сезонын ачыла торган чарада беренче булып чыгыш ясадың. Ничегрәк булды бу? Ну, беренчедән шуны әйтәсем килә. Гомумән татарча солянкаларда минем катнашуым бу беренче тапкыр. Һәм инде беренче концертта беренче булып җырлау минем өчен бу бик нык зур җаваплылык булды. Халыкның кайфын күтәрергә кирәк бит әле кешеләр килгән, менә концерт башланып китә. Һәм инде мин иң беренче булып чыгып, "Дәрт бар иде" дигән җырны җырлап, халыкның әзрәк кайфын күтәрдем шикелле. Һәм миңа бик ошады. Русланны инде беренчедән котлыйсы килә, ул инде икенче тапкыр әти булды. Менә ничегрәк ул икенче тапкыр әти булды? Монда теге уй хисләр ничегрәк? Икенчерәк әти булу бик әйбәт, мин инде бик бәхетле. Чөнки менә безнең бит беренчесе малай һәм икенчесе кыз. Кыз кушу гомумән икенче төрлерәк икән. Һәм инде күңелгә дә икенче төрлерәк. Болай да, әле бит әле үсә бик әле бер айда, менә бер ай болай инде скоро Алла бисәдәсә. Шуның өчен мин бәхетле. Нәрсә дисез килә? Инде Руслан исем кушырга өлгердегезме әле? Исем куштык, Ясмина дип исем куштык. Инде хәзерге вакытта бик популяр исем дип чыгыла. Инде менә бездә калышмадык, шушы исемне матур әйттереп, намазлар укытып, мулла исем кушты матур әйттереп. Эльмираның хәлләре ничексең? Кайчанрак аны көтәргә була? Җыенам әле ул, яисә инде әле вала белән утырырга уйлыймы? Әле покага бала белән утырачак, чөнки әле бит бала бик яшь, әле имә. Шуның өчен инде әлеге пока концертларда бик күренмәс. Лилия, сәлам, ничек кәефләр? Кәефләр шәп, әле генә җырлап кірдем, бик дулкынландым, әмма кәефләр бик әйбәт. Ник дулкынланасың син? Соң инде һәр сәхнәгә чыккан саен артист дулкынлана, ул шулай булырга да тиеш, чөнки адреналин күтәрелә. Шул дип. Тәҗрибә белән менә бу дулкынлану китергә тиештер дип уйлыйм мин. Алай түгел микән әле? Минемчә, һәр тәҗрибәле дә, тәҗрибәсез дә артист ул һәр вакыт сәхнәгә чыгар алдыннан дулкынлана. Бу нормаль дип уйлыйм. Дуслар, дөресен генә әйткәндә, мин Ленарны танымадым дип әйтсәм инде дөрес булмас. Прическасы, киеме гомумән үзгәргән. Нишләдең син? Каян мондый идеялар килде бу образга? Картаябыз бит инде, үзгәрергә кирәк дигәндәй. Шишенә барасың бугай минемчә. Монда зурайган вырезлар. Юк, мин тәңкәләргә әйләнәм, ялтыравыклы тәңкәләргә. Белмим нәрсә дип әйтергә, яңа костюм тегергә булдык. Теләдем ялтыравыклы булсын, ялтырап торсын, матур булсын. Һәм ниһаять без аны тегеп чыгардык, эшләп бетереп чыгардык. Instagram аккаунтына карасаң, анда синең бөтен әйбер дә бар. Монда йөрисең, тегендә чабасың, тренажерный зал, кибетләр, эш буенча, җырлар, клиплар төшерәсең. Менә нинди булса серләр бардыр бит ул, сөйләп җибәр әле. Акча эшләп булмас микән дип йөрүштән инде ул, җаным. Ничек тә булса яшәргә кирәк бит, минем улым бар. Теге берсендә сорау биргәннәр, бит сез безнең районга ел сайын киләсез, безнең районны гына бик каты яратасыз бугай дип. Мин әйтәм, җан кисәкләрем сезне алдый алмыйм инде. Әзрәк акча эшләп булмас микән дип йөрибез инде бөтенебездә. Шуның кебек. Нәрсәсен яшерәсең инде аны? Нәрсәсен яшерәсең, бөтенебездә шул бит инде. Йөгермәсәң бирмәйләр. Минем информация буенча яңа клип әзерләнергә тиеш. Мин кичә клип төшердем. Дәшмәгез дигән бик ялата торган, күңелнең бик авыр вакытында язылган җыр. Белмим, бу тамашачылар ничек кабул итерләр. Бик депрессиялы клип килеп чыга. Үрмә көчләр йөгерә, кошлар оча, стеналар җимерелә. Дуслар, инде татар эстрадасында Baby Boom дип әйтеп булмый, ләкин инде 2-3 гаиләдә бәбиләр туды. Шуларның берсе Чәчкә гаиләсе. Ничегрәк ул беренче тапкыр әни булды. Кытлыйбыз сине беренчедән. Һәм инде эмоциялар турында бүлеш әле. Курктыңмы? Сөйләп җибәр әле. Бик зур рәхмәт Дамир, котлавың өчен. Инде чынлап та
Әни булу минем күптәнге хыялым инде бик күптәннән Аллаһ Тәгаләдән сырый инде баланы көттем һәм ул миңа ниһаять шундый зур бүләк ясады. Безнең инде ирек белән кызыбыз туды. Ирековнаның исеме ничек икән? Минем безнең кызыбызның исеме Весна була. Бу исем инде славян исеме. Безнең республикада бик таралмаган, әмма дә ләкин Украина һәм Словакия, Сербия теге илләрендә бик таралган исем. Без аны интернеттан күргәчтендә, укыгачтында инде бик яраттык. Шушы исем ошады безгә. Дөресен генә әйтәлек, кемнең идеясе? Синекеме яисә инде тормыш иптәшеңнекеме? Күбрәк тормыш иптәшемнеке, чөнки без әле мин йөкле чагында инде уйлаган идек, малай туса мин кушам исемне, кыз туса ирем куша дип уйлаган идек. Ничегрәк кабул итәләр яңа сезон концертында? Аллаға шөкер. Халык сусаганмы? Халык сусаган, җырга-моңга бик тә яратып кабул итеп алдылар. Теге без үзебез дә менә халык өчен дә шатланып утырабыз, үзебез өчен дә шатланып утырабыз. Без әзерләндек, костюмнар тектирдек, яңа җырлар яздык, клип төшердек, алар да булачак. Алсуга сорау, инде быелгы сезонда 1 сентябрь көнне сез улыгызны Аязны мәктәпкә бирдегез. Курккан идең, беләм. Курку шуннан да дөрес кирәк булганмы? Әлбәттә инде куркырга кирәк, ничек оештырбыз, ничек йөртербез дип, китте матур гына. Йөри. Кыймы? Ничәләр кайта? Әле билгеләр куймыйм, Кояш алып кайта, бүген кояш алган. Кояш билгеләре алашын. Дуслар, Сөмбел Билалова янында басып торам. Бик эффектлы күлмәк кигән ул. Мондый күлмәкләр яңа сезонда синдән күп булачакмы? Алла бирсә тырышабыз инде. Быел инде сизгәнегезчә мин әзрәк концертларда катнашмый торган идем. Быел Алла бирсә менә күп кенә концертларда катнашырга ниятлим. Шуңа күрә костюмнар әзерләнә. Җырлар ничегрәк икән? Яңа җырлар, яңа клиплар шулай юкмы? Әлбәттә бик тиздән инде клип әзер диергә була. Инде бик тиздән ул Алла бирсә MTV каналында чыгачак. Гомумән мин ул клипта менә үзем матур буласым килде. Һәм юк инде ул минемчә матур килеп чыкты. Мин дә үзем белән канәгать, инде төшерүчеләр белән дә канәгать. Минемчә халыкка ошар. Син Казанга күчкән дигән мәгълүмат бар. Дөресме ул, юкмы, гайбәтме? Кемгә ышанырга? Мин әлеге моментта тулысынча Казанга күчтем дип әйтә алмыйм, ләкин мин бүгенге көннән Казанга бик ешрак кайтачакмын һәм бөтенләй кайтырмын дигән уйда бар. Ләкин кашан түгел кашан булыр, ансын әйтә алмыйм. Ләкин бу гайбәт түгел, ниндидер дөрестлек бар бу сүздә. Ләкин барыбер менә бүген дә концерттан соң мин әле Мәскәүгә китәчәкмен. Дуслар, һәрбер артист инде яңа сезонга әзерләнгән кебек MTV каналында яңа сезонга әзерләнә. Менә монда күрсәгез, зур яшел шундый матур фонда Сөмбел Билалова басып тора. Һәм инде телеканалның төп баш редакторы монда Лилия Бүлдерегәл, бүлдерсәк ярыймы? Без съемкада гадәттәгечә. Нәрсә әзерлисез? Менә бу нәрсә өчен сөйләп китәләр? Телеканалга матур котлаулар, матур теләкләр язабыз. Һәм менә көз турында артистларның кызыклы фикерләрен. Лилия, һәр артист яңа сезонга әзерләнә. MTV каналы артта калмый, шулай ук инде алда дип әйтсәк була. Ничегрәк әзерләндегез яңа сезонга? Без яңа сезонга бөтен көчне туплап инде әзер, яңадан пауза алып торган тапшырулар эфирга кайтты. Бик рәхәтләнеп яңа тапшыруларны төшерәбез. Яңа сезонны башлап җибәрдек һәм безнең яңа елга кадәр иң зур вакыйгабыз без көтә торган ул инде татар җыры. Һәм инде иң зур вакыйга шоу-бизнес дөньясын шаулаткан вакыйга ул MTV телеканалының премиясе. Без инде яңа көч белән, менә хәзер команда белән кабат бу юлы тамашачыны нәрсә белән шаккатырырга икән, шоу-бизнес дөньясын нәрсә белән шаккатырырга икән дип башлата башладык. Алла бирсә, барса яхшы булыр. Татар җыры һәм MTV премиясе турында әле алдагы көннәрдә сөйләшербез, ләкин пауза алган тапшыруларга килгәндә җырлау тапшыру яңадан 2нче сезонын башлап җибәрде. Җиңелрәк барамы? Ничегрәк Фирдүс үзенең вазифалары белән вазифаларын үти? Фирдүснең ничек үтәгән, Фирдүснең үзеннән дә сорап булыр. Җырлау тапшыруында берникадәр үзгәрешләр бар. Яңа рубрикалар өстәлде, яңа биремнәр
өстәлде хәзер без интеллектуаль ягында, без бит әле вокал ягын сыныйдырык, интеллектуаль яктан да сыный башладык үзебезнең уенчыларыбызны. Әлбәттә, беренче сезон катлаулы иде, чөнки без аңа әйләндек, ул безгә әйләнде. Аннан соң ул әле үзен алып баручы амплуасында беренче тапкыр сынады. Хәзер инде эшләргә. Ул да өйрәнде, без дә өйрәндек, барысы да яхшы. Зөфәр абый, яңа сезон ачылып китте. Ничек сезнең кәефләр? Хәлләрегез ничек? Хәзер Аллага шөкер, яшькә карап. Барысы да Кемдер әйтә ашыга карап дип, мин яшькә карап дип әйтәм, чөнки кызганычка каршы яшь арткан саен инде нигәдер ничек дип әйтим инде барыбер хисләр бераз сүрелә, тынычлык күңелдә күбрәк урын ала. Зөфәр абый, сез инде бик күп вазифалар үтәсез. Шул инде авторлык үзәгендә зур роль башкарасыз. Иҗатка вакыт каламы? Иҗат ул umuman birinchi o'rinda turadi mening uchun. Boshqalar aning nechik deb aytaymi endi hobbisi manira. Chunki ijod agarda menda endi bugungi kunda ikkinchi planga ko'chsa, demak ul butunlay surilgan degan so'z. Shunga ko'ra Alloh bersa hali ijod birinchi o'rinda. Shunga ko'ra men o'ylayman, aytganimcha hali ijod җимешләребез күп алда булыр. Әлегә тәнәфис бара, Ранилне тоттык. Ранил Мәскәүдән туры монда концертка килде. Ничегрәк кәефләр? Ничегрәк ычтың бүген? Сәлам Дамир, сәлам кадерле дуслар. Кәефләр бик шәп, концерт гөрләп бара, Аллага шөкер, өлгердем икенче бүлеккә. Менә килеп төште Казанга. Син чыгыш ясадыңмы? Юк, әле менә хәзер икенче бүлектә Алла берсе чыгыш ясаячакмын. Һәм инде бик сагынып кайтам мин Казанга. Гомумән, син Мәскәү дип әйтәсең, мин ике шәһәрдә яшим хәзер, Мәскәү һәм Казан. Шуңа күрә мин яртылаш булам. Яртысы Мәскәүдә булса, яртысы Казанда. Яшерим Казанга. Дөресен генә әйткәндә, сине күптәннән инде синең турында әйтәләр. Мәскәүгә китергә тиеш, Мәскәүдә яшәргә тиеш, ләкин әле син ике шәһәр арасында йөрисең. Кайчан инде бу ачыклана? Кайчан син инде китәсең Казаннан? Мин сине куган кебек инде. Юк инде. Алла берсә менә шулай ук яшәүемне дәвам итәргә тырышам һәм планлаштырам. Алла берсә ике шәһәргә, чөнки монда инде шулай ук минем туганнарым, әтиәнием, тамашачыларым, дусларым монда яши. Һәм мин гел Казанга кайтып йөри торган булам инде. Болай түгел, Мәскәүгә катмар китеп барам дип әйтә алмыйм. Мәскәүгә ни өчен, ни сәбәпле киткәнен һаман да яшереп килә Ранил. Нәрсәдән тора, ни өчен яшерәсең? Килеп чыкмас дип куркасыңмы? Бәлки ниндирәк үзең нәрсәгәдер ышанасыңдыр? Әлбәттә, теге планнарны алдан әйтергә кушмыйлар бит инде. Шулай да мин үземнең кичерешләремне, уйларымны җиткерәсем килә тамашачыларга һәм сиңа. Мин үзем гомумән тормышта үзгәрешләр булуын яратам һәм менә катман минем башыма шундый уй килеп төште, бәлки менә Мәскәүгә китеп караргадыр дип. Шулай да теге полностью китеп булмады, чөнки Казан тарта, тамашачылар тарта, дуслар тарта, туганнар тарта, барысы да монда булгач, менә шуңа кайтып йөрибез. Яңа сезонга килгәндә яңа җырлар, костюмнар, клиплар әзерлисеңме? Яңа җырлар өстендә эшли башладык, Аллага шөкер. Менә күптән түгел генә бер яңа җыр яздым. Кием минеке, сүзләре әлбәттә инде Дәүләтовныкы. Киемнәр ягына килгәндә инде Мәскәүдән дусларым, иптәш кызларым, стилистлар эшләячәк, Алла берсә минем яңа образ өстендә. Дуслар, Салават Миннеханов гүзәлем белән очраштык. Ничек кәефләр? Ничек хәлләрегез? Әлхәмдүлилләh, әйбәт кенә, яхшы. Әйбәт кәефләр шәп. Без чыгыш ясарга әзер. Әзер, нәрсә көтәсез менә бу чыгыштан? Ну инде әлбәттә инде тамашачыларның алкышларын инде. Монда тамашачыга инде без үзебезнең җырыбызны җиткерәбез килә. Без инде бу җырга клип та төшергән идек. Ул клип инде хәзер ТМ каналында топ клип хит парадында бара. Шуңа күрә бу клипны күп кеше белә. Шуңа күрә без аны җырлыйбыз рәхәтләнеп бүген. Һәм инде тамашачылар да безнең белән җырларлар дип ышанып калабыз. Әлфин апа, ничә җыр әзерләдегез, ничә күпме күлмәкләр тектердегез, яңа күлмәкләр булачакмы? Монысы яңа дип беләм. Әйе, монысы яңарак. Җырлар күп. Менә әле шушы сезонга гына 8 җыр инде әзерләдем. Ярсы инде әзер, ярсын тагын калганнарын яздырып бетерәсе бар. Бүген инде концертта менә 2 җыр миннән яңа җыр. Теге елны сезон барышында сез инде Индиго белән бергәләп гастрольләргә чыгып каладыгыз. Гастроль турлары булды. Быел ничегрәк икән? Җыенасызмы? Кайларда булырга уйлыйсыз? Яңа елга тикле программа төзелгән.
сольный концертлар һәм солянкалар белән бергә инде бөтенесен аралаштырып барабыз һәр вакытта да. Сольнилар, солянкалар. Гадәттә инде сез икәү куя идегез интервью белән. Хәзер безнең мәгълүмат буенча интервью Мәскәүгә укырга күчте. Ничегрәк аның хәлләре? Үзегез генә чыгасыз инде хәзер. Хәлләре инде бик яхшы булыр дип уйлыйм. Әле ул менә әкрен генә өйрәнеп кенә килә. Мәскәү тормышына әзрәк әле аңарга авыррак сизелә. Аңарга Мәскәү тормышы барыбер моннан теге кисәк кенә күчкәч, барыбер ничектер бик җиңел түгел әле аңарга. Чөнки ул инде иртәнге 9-дан алып, кичке 10-га тикле хәтта укыйлар, хәтта якшәмбе көне дә укыйбыз дип әйтте. Ул үзе бик канәгать үзенең укуыннан. 2016 сезон инде синең өчен бик уңышлы булды. Сольный концерт та булды. Җәй көне клипларда клип төшердең Сандугач җырына. Бүген дә аны башкарасың бугай бит әйме? Башкарам, бүген ала берсә ул җырына. Клиплар күптән күргән юк инде. Ничегрәк нәкъ менә шул җырга сайладың, яздырга булдың? Бу җырга күп кеше шаккатты, чөнки монардан да уңышлырак җырларың бар бит дип әйтүчеләр дә булды. Бу инде әзгенә яшьләр искерәк җыр булгач, минем әзгенә яшьләргә тартыласым килде. Аннан соң кызыма да бу җыр бик нык ошады да инде, менә икәүләп шул җырга именно шул җырга төшәргә уйладык. Минем иң беренче соравым Айсылуны ничек үгитләдең? Сиңа авыр туры килмәдеме аны? Бик авырга туры килде. Айсылу бик озак вакыт ризалашмый йөрде. Ул бөтенләй теге сәхнә кешесе түгел, бик кызыксынды яның белән. Шуңа күрә җырда аңа охшагач инде бик теге озак кына ниткәч ризалаштырдык инде. Менә синең максатың яшьләргә тартылу. Максат әкрен генә ирешәсеңме син аңа? Минемчә, бу җыр яшьләргә генә түгел, алрак яшьтәге кешеләргә дә ошар дип уйлыйм. Бу бит инде әйтми минем менә теге башка теге алрак кешеләргә ошатырган җырларымнан тайпылып, мондый җырларны җырлый дигән сүз түгел бит. Мондый җырлар тоже кирәк. Хәзер менә сыналган мәхәббәтем дигән җырыма клип өстендә эшлибез. Анысы инде авыл халкына, аларга яшьтәге халыкка якынрак булыр дип өметләнеп, ышанып калам. Иҗатка килгәндә инде яңа сезонга син әзер дип уйлыйм. Карасак, шулай ук бик матур костюм дип әйтәс килә, күлмәк дип әйтәс килә. Тикереп куймасың, күз тимәсен. Яңа костюмнар әзерләдеңме, җырлар әзерләдеңме? Җырларым байтак бар. Ул инде пирамидага әзерләнгәндә үк яңа җырларны күп әзерләдек. Хәзер дә яңа җырларны менә өстендә эшлим. Костюмнарга килгәндә шулай ук җиткерергә тырышабыз. Яңа костюмнар тегергә әле эшлисе эшләр бик күп. Бәлки татар җырына да бәлки эләгеп булыр. Әле менә мин өметләнәм тагын ТМТВ-ның теге бик грандиоз концертына. Ул апрель аенда булып узган иде. Төрле образлар, төрле костюмнар, идеялар бар. Бик нык әзерләнәбез менә шул эләгерме юкмы? Барыбер моңа инде планлаштырылган теге күпмедер суммадагы акча уже алынып куелган костюмнар өчен. Булат Браво белән Раил Габдуллинның көрәше дәвам итә. Исегезгә төшерәм, иң яхшы пранкны сез сайлыйсыз. Сайлар алдыннан Әкбәкенең яңа чыгарылышын карап үтик. Сәлам дуслар! Топ клип хит парадының бүгінгі шығарылышында біз сіздің белән... Тоқтайлы, та нинди топ клип? Әкбәке пранк шоу булырга тиеш бит бүген, Булат. Ну, Булат, балташыңа кайтыйм, Дуслар, сизәсезме бу нинди ис? Бу минем җиңү исе. Ниһаять бу көн килеп җитте, һәм мин Раилне топ клип тапшыруына озаттым. Һәм бүген сезнең белән Әкбәке пранк шоуның бердән-бер алып баручысы. Мин Булат Браво сезне сәламлыйм. Сез әзерме, дусларым? Әзер булсагыз, киттек. Бүгенге пранкта миңа Татарстанның дәртле егетләренең берсе Рамил Закиров булышачак. Бүгенге пранкта без кешеләргә күз төпләренә килеп селфи ясаячакбыз. Кешеләр нәрсә уйлар микән, реакциялары ниндирәк булыр микән, шуны тикшерәбез. Киттекме? Киттек.
Менә шулай дуслар, менә шундый пранк үткәрдек һәм инде Казанда төрле кешеләр яши ди алам. Кемгәдер бу ошады, кемгәдер ошамады, кемнеңдер исе китте, кемнеңдер китмәде. Кыскасы иң кызыгы безгә булды. Рамил белән без үзебез рәхәтләнеп көлдек кешеләрдән дә без хайран көлдек. Ну, аптыраучылар да булды, аптырамаучылар да булды, чөнки халык бездә инде уңган булган. Әмма аңа да карамастан безнең пранк бүген безгә ошады. Ә сезгә ошармы, юкмы? Анысын соңрак белербез. Әке-бәке пранк шоу. Раил эстафетаны сиңа бирәм. Бейка вообще холодный. Көз җитте дуслар, без бүген пранкка авырып килдек, шуңа күрә төшкерү пранкы төшерергә булдык. Кешеләрне куркытып, каты итеп төшкерәчәкбез. Рәхмәт. Шуның белән тәмам. Мин Ландыш Нимаҗан ва сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр сау булашам. Барлык кайнар яңалыкларны сез атна дәвамында TMTV каналының ВКонтакте официаль төркемендә карый аласыз. Безнең белән булыгыз. Пока-пока. Siz to'yga hazırlanasizmi? Make-up Atelier Vizaj һәм Стиль студиясе тәкъдим итә. 3 ай буена безнең профессиональ визажист стилистлар сезне иң мөһим тантанага әзерләргә ярдәм итәчәк. Макияж, прическа, маникюр, педикюр, шугаринг, солярий һәм башкалар. Сез иң матур кәләш булачаксыз. Бүген сезнең өчен онытылмаслык булсын. Телефоны 226 02 70.